Şeyde bir gene kıska gana şunday. Yok. Az gene bir gene kopyatın. Yok. Мен жемағат инженерларға қыстыйдым әлі, үйікті бейті. Міне шушы заманча музыка өлкәсінде деп етейін, шушы сәхнә тирәсінде көремін сені. Сен де тыз бұл шауа бересің, шул сәхнә тирәсінде енді. Лешейсің сен де ұйыштырушы ма, шунда іштейсің де болға енді. Мен бек бақытты, чөнки мен яраткан музыкантлар белән эшлим. Мин анда оештыручы. Яра жырламасаң, бәлки сен оқып өтерсең, жырдан бірәк куплетін, текстін, яки яттан білесіңдер. Яра Гауга төркеменең яңа җыры бар, Чемодан дип атала. Мин ал ошый. Аның сүзләре шундый җырламый укытма китәм, яме? Яхшы. Чемоданыңны җый, мин сине куам. Безгә урын юк, янды Нотр-Дам, чүпрәкләреңне җый, барсы да тамам. Төнге җилдә тук безнең бушлыктан. Һәм без калет тапшырудан башлыйбыз. Уса! Үч нотадан танады. Үч нотадан танады, ие. Аха, дейбіз. Мында бит син аны бер тапкыр киләсең, карыйсың, анарсың китәсең, син аны онытасың. Ул кешеләр көн сайын шуның белән яши, көн сайын көрәшә. Шул хатны мәхәббәтегез көчле икән. Шуңа бергә эшләрне топтатканнар. Илһам Шакиров, Шулаймы? Энҗе һәм Песи. Алар космоста яшә, ләкин төрле вакытларда. Хырыс Якуб Мезиев. Ярый әле килгәнмен. Сәлем, эфирда Калет тапшыру. Бүген бездә кунакта драматург һәм драматург кына да түгел, Энҗе Гыйззәтова. Энҗе, хуш килдең. Энҗе Гыйззәтова, драматург. Камал театрында аның ишекләр әсәре бара. Россиядә драматургларның иң текә Любимовка фестивалендә «Мне тяжело об этом говорить» әсәренең укылышы куелды. Энҗе әле алман һәм инглиз теле белгече дә. Эшчәнлегенең тагын бер юнәлеше музыкаль төркемнәр белән хезмәттәшлек итә. Кыскасы, продюсер да әле. Энҗе, менә сиңа иң беренче булып шундый сорауны бирәсе килә. Син кайчан, ничек яза башладың? Гомумән кеше ни өчен яза башлый икән? Гомумән яза икән кеше. Синеңчә? Ничектер очраклы килеп чыкты. Мин мәктәптә укыганда бик күп бәйгеләр бар иде һәм Энҗе бер кеше дә катнашмый, син катнашмый дип шулай итеп ничектер укытучылар мине шуңа кертеп җибәрделәр. Нәрсәләр яза идең син анда бәйгеләрдә? Кечкенә хикәяләр, менә шундай берләр, шигырьләр язмадым. Мин беркайчан да мин яза да алмыйм. Кечкенә хикәяләр язган идем. Һәм мин аны һәр чак ничектер үзенчәлекле итәргә тырышкан идем. Мәсәлән, безнең 5нче сыйныфта әни көненә багышлап сочинение язарга кирәк иде. Һәм аны бөтен кеше бит инде әни ул шундый мөһим кеше, әни ул шундый мөһим сүз дип башлады. Шундый зур сүзләр белән. Әйе, мин әйтәм, мин булай итеп язсам, мин җиңмим. Һәм мин әнигә мин ничек әниләр көненә торт пешергәнемне шулай итеп тасвирлап язып җибәрдем һәм ул ничектер үзенчәлекле килеп чыккандыр һәм шуның өчен миңа беренче урын бирделәр. Мен шул истә калды һәм шуннан мин яза башладым. Пьесаларга килгәндә, беренче курста укыганда, без бит инде синең бергә катнаштык ул бәйгедә. Драматургия Яңа татар пьесасы дигән. Әйе, янда. Ана драматургия буенча курслар булган инде һаманда безгә Мәскәүдән дә килеп анда укыттылар. Әйе, мин беренче курстан ничектер театрга йөри башладым, ничектер яраттым инде мин театрны һәм үземне ничектер сынап карарга теләдем. Беренчесе булып чыкмады, икенчесе ничектер белмим булып чыктымы, булып чыкмадымы, ләкин икенчесе белән мин канәгать. Шулай итеп, Икенчесе ул кайсысы? Ишекләр. Менә хәзер Камал театрында Энҗенең пьесасы буенча куелган ишекләр спектакль бара. Хәзер шуннан кыска гына өзекләр карап китәбез. Ну, что ты стоим? А я стою. Номер телефона. 892 кашит между. 896 00 56 77 62. Bizde bir WhatsApp'ta bizde gruppumuz var. Şiveşler diye batalar. Biz anda yazışabız. Занятиялар koşan. Nindi материаллар керек. Яңа методикалар. Шундый жайлы барлык информация да шунда. Biz bit barımızda, bizimizin dünyaga bakkanımızda
hem bарлык эмоциялар, проблемалар, hislerini jiyabız, toplayız da ahırdan indi koya başı, koya ahır ikenin bütünlüğü yokunu tıgıl jiberemiz. Bарлыk mına terezelerini, ışıklarını yapıp koyabız da üstel astına kaşıp yumağına dimegiz, yumağına kakılmamız deyip oturarız. Bir yaktan bu dürüstü be. Ekінші yakta dünyada bir şundan da başkalardan gana tügül, hatta uzundan da kaçasın kile başlıyor. Ol şaktan işlerge. Bu autizmga bäyle spektakl indi ol tüge gada timinamı deyip koyulgan spektakllerge ol hiç de ıxşamagan. Bunge problemаны көтөрәди дигәндә шулай бетерге яраса. Сиңа үзеңә авыр булдымы аны язган вакытта? Әйе. Чөнки мин аны башымнан уйлап язмадым. Мин аны язганда бик күп кешеләр белән сөйләштем. Һәм аларның балалары өчен дә аутизм белән авырый. Һәм син ул кешеләр белән очрашасың, син алар белән сөйләшәсең. Һәм әлбәттә инде ул менә гади генә бер гаилә түгел. Аларның тормышлары менә монда бит син аны бер тапкыр киләсең, карыйсың, аннан китәсең, син аны онытасың. Ул кешеләр көн сайын шуның белән яши, көн сайын көрәшә. Һәм син алар белән сөйләшкәндә син аны тоясың үзең. Һәм ул бит бер кеше генә түгел, бик күп кешеләр иде. Мин аны ярты ел, бер ел яздымдыр бәлки. Һәм шул вакытта чыннан да авыр иде. Эмоциональ яктан инде. Чөнки мин бит эмоциональ кеше, мин бөтен нәрсәне бик үземә кабул итәм. Чыннан да авыр иде. Biz үзебез дә күп дәрәҗәдә аутистлар дип Бер фраза бар анда шундый бер үзек. Син үзең кайсы вакытта синең кайчасын килә менә шулай башыңны алып? Мин эшем буенча бик күп кешеләр белән аралашам һәр чак. Һәм кай вакыт син аларның чынлап та арасың, чөнки бөтен кешеләрнең үзләр проблемалары бар, үзенчәлекләре бар. Һәм син аларны кабул итәргә тырышасың, син аларга елмаярга тырышасың, ләкин ниндидер вакытта синең ресурсларың бетә, һәм шул вакытта ничектер качып, үзем белән булып, ресурсларны ничектер яңадан кайтарырга, шул вакытларда чыннан да үзем генә буласым килә. Музыка тыңлаптыр бәлки, китап укыптыр, бәлки нәрсәдер языптыр, ләкин бер үзем, бер кешеләрсез. Абыйм кешеләрне яратам. Алынмаган темалар бармы һәм сезнең иң яраткан темагыз? Син нәрсә турында язмас идең? Алынып язып тормасын ул турда. Белмим. Чөнки мин менә бу әйтеп, икенче пьесаны язганда ул ГУЛАГ темасына багышланган. Мин гомердә дә ГУЛАГ турында язырмын дип уйламаган идем. Чөнки мин Юк, син ГУЛАГ турында язырсың ул. Минемчә син шуны якты бер юк, ансы яздың, ансы язырсың син. Ә менә син минемчә син шундый дип гади генә ниндидер уйландырмый торган әйбер яза алмассың мөгаен дип уйлыйм. Юк, мен шундый түгел. Бу мне тяжело об этом говорить дигән пьеса турында сүз бар иде. Юк, нигә әйттем? Чөнки мин гомердә дә язмас идем дип уйлаган идем, ләкин ул турында яздым. Ул ничектер үз-үзеннән килеп чыга. Энҗе апа, тузан дигәч күз алдыгызга нинди образ килә? Беренче ук ассоциация, бик кызыксырау. Акрам Кхан дигән хореограф бар, һәм аның шундый балеты бар. Инглишчә ул Dust дип атала. Ул татарчага тузан дип тәрҗемә итә алабыз. Һәм ул беренче бөтен дөнья сугышы вакытына багышланган һәм ул аны илһамландырган әйбер, шуны язарга. Ул менә кешеләр сугыштан кайтканда аларның бөтен киемнәре тузанда. Һәм ул шул ассоциацияны алып, гомумән тулы балет куйды. Һәм ул тузан дип атала. Һәм син тузан турында сорагач, ничектер сразу иң беренче әйбер башыма килгән шул булгандыр. Хәзер ул балетны карыйсы килде инде. Кара, мин сиңа җибәрмим. Хәзер ассоциация дигәннән, менә монда сүзләр бу калетның кичкә сандыгында. Сиңа кирәк булачак хәзер моннан 3 сүзне алырга даимы. Алар бер-берсенә төрле сүзләр туры киләчәк. Һәм син ниндирәк менә шул сүзләр, шул төшенчәләр кергән, белмәм, бәлки кеше исемнәре булырга да мөмкин. Син фантазияңны эшкә җигеп кенә безгә менә әйтеп кара, нинди пьеса языр идең менә син шул. Аны алар анда булырга тиеш 3 шартны. Арба. Аскар. Бу Аскар гауга төркеменең солисты турында сүз бара. Энҗе алар белән эшли. Идел. Нәрсә булды? Ничек аларны берләштереп нинди пьесалар кертә алар? Беләсеңме нәрсә була? Бу сәяхәт була.
Чөнки һәм саундтрекны, мин саундтрекны да беләм. Мин чыгам сәфәргә. Саундтрекны таптык. Мәсәлән, бу шундый сәяхәт була, төп герой Оскар була. Кемне чыгардым шул була. Һәм ул башта арбада бара, мәсәлән, каядыр бара, анасын Иделдә. Кызылына килде Оскар атарбасында. Аннан соң шул Иделдә ниндидер бер көймәдә йөзәйме, һәм шул вакытта уйлана, бәлки шигырьләр яза, җырлар яза, шундый гитара белән бара, шундый сәяхәт. Бу хәтта концерт сәяхәт кебек. Без аны мюзикл итеп ясый алабыз, Төшерәбез аны шулай. Дөрес. Һәм ул шулай уйлана, һәм пьеса ул менә, или мюзикл булсын, ул менә кешенең эчке дөньясы турында менә шуны. Ой, шеф, кызык. Синең фантазия яхшы эшләгән. Кырмыска. Тик кечкенә сомнан алып. Нормально. Кырмыска. Илон Маск. Һәм ишек. О, бик кызык булды. Ярар. Илон Маск белән Кырмыска аңлашыла. Бу балалар өчен пьеса булырдыр бәлки. Һәм монда Кырмысканы чипирование турында булыр ул. Ишекне ничек монда? Каядыр чыгасыз инде. Һәм без аны аннан соң чип керткәч, Кырмыска ачык космоска чыга бәлки. Ишек ача космоска ишек. Шундай. Кырмысканың космоска галәмгә ишек ачуы дип аталган. Һәм бу балалар өчен. О, супер, мен укыйсы килә. Юза диям. Хәнәсә күмәйзем. Ярый әле килгәнмен. Тагын алырмын. Тагын алайым, тагын. Бар бит әле. Дүртесен укылам. Дүртесен алам. Инде хәзер. Күренеп тора синең драматург икәнен, җаным. Космос. Безнең космос темасы. Бу. Илһам Шакиров. Песи. Энҗе. Бу шулай монда төп герой була бу. Илһам Шакиров. Шулаймы? Энҗе һәм Песи. Алар космоста яшә, ләкин төрле вакытларда Илһам Шакиров бәлки үткән заманда, Энҗе хәзер, Песи бәлки ничектер киләчәктә. Һәм аларның ничек бер-берсенә төрле вакытларда булса да, бер-берсе белән ничек алар бәйле, ничек алар, мәсәлән, Илһам Шакиров ничек Энҗегә бәйле. Ничек бәйле булалар икән Илһам Шакиров Энҗегә ахыры. Энҗе бит музыка ярата. Һәм мәсәлән, ул космоста яшәп, Илһам Шакировны я. Чөнки ул космоста булса да, моңны сагына. Менә шулай дип бәлки. Хәзер драматургия бар, без күнеккән түгел спектакльләр караган шикелле генә түгел инде ул. Хәзер ул бөтенләй икенче төрле ничек күбрәк документаль дип әйтәм. Менә син нәрсә диярсең, синең фикерең бүгенге драматургия турында? Нинди ул? Минемчә, бүгенге драматургия үтерле һәм ул бик яхшы күренеш. Чөнки, мәсәлән, менә кай вакыт синең ниндидер яңалык ачасың килә, яңа әйбер карыйсың килә. Син барасың, карыйсың, үзеңә ниндидер фикерләр, син үзеңдә ниндидер фикерләр туа, һәм ул да әйбәт. Мәсәлән, ниндидер вакытта синең ничектер классик әйбер карыйсың килә. Ул бит кай вакыт аны да карыйсы килә. Без аны сайлый алабыз, бүгенге без сайлый алабыз, һәм ул бик мөһим. Оскарны булачак пьесада сәяхәткә җибәргән идек, әмма сәяхәткә җибәргәнче ул үзе видео язма җибәргән иде. Энҗе турында, чөнки Энҗе ул безнең бөтен менә алай дип әйтергә яраса инде, шул альтернатив, хәзерге альтернатив татар төркемнәре белән татар гына да түгел әле. Барысы белән дә эшли. Аларның продюсеры дип әйтергә мин чын мәгънәсендә Оскарны тыңлыйбыз. Инде 1-2 ел була без Энҗене музыка дөньясына тартып үстереп кертүебезгә. Biz аны чакырдык безнең белән эшләп алырга. Һәм инде кертүебез генә булды. Ул бездән башка күп төркемнәр белән эшләп чыкты. Музыкаль фестивальләрне оештырды, ярдәм итте. Безнең дә менә булган концертыбызга гел ярдәм кулын салып торды. Һәм инде без аны нык яратабыз. Бик нык яратабыз диде дә инде күзләр яшьләнә җырлый башлый. Хаттан шуңа мен шул җирдә кистем. Шул хәтле мәхәббәтегез көчле икән.
Шуңа бергә эшләрне туктатканнар. Ярар, энҗе син иламы? Хәзер энҗе менә син белгән барысын да беләсең инде, бу бирем сиңа бик җиңел булыр дип уйлыйм. Анда хәзер бераз тавышы булачак, мелодия инде, һәм син кайсы группаның нинди җыры икәнен белергә тиеш булачаксың. Аннан соң җавабын да тыңлай алабыз без аннан. Җавабы да бар. Алга, ол иреннәр. Хәзер тагын алдагы җырны тыңлыйбыз. Алдагы музыканы. Джуна. Әлемнәр. Галимнәр, якраси битнесен белә. Бу Джуна төркеме булды. Галимнәр дигән җыры белән. Шану. Ваня. Шану, Ваня. Эй, бу бик җиңел булып чыкты. Соңгысын инде аның син хәзер шунда ук белерсең. Хәзер. Усал. Ишне атудан таныды. Ишне атудан таныды. Аха дейбез. Тыңлыйбыз. Усал! Усал! Тыңлаганыңыздан Нәсіге қойсы шадашы тыңлағандардан қойсысы бігерек тәк мүлізі қалды? Біріншісі? Аскар, ема? Тағын, усал ұшаған кішілер болды ма? Соңғысын. Усал бек қызықлы жер еді. Аны тағында тыңлайсы келе қалман сайын. Бір ешеті де ғашық болдым. Мен де шулай. Аны интернеттен тауып рәхәтләніп тыңлай аласыз, һәм бей аласыз усалға. Japay менә сез үзе бүгенге көндә инде сез иң зур уңышыгыз нәрсә дип уйлыйсыз? Ике пьесаны язгач, мин хәзер инде 1 ел, бәлки язмыйм дип әйтә алам. Һәм беренче мен язмый башлагач, мин ничектер үземне ашый башладым. Син язмыйсың, инде вакыт уза инде. Әмма хәзер мин ничектер тынычландым. Чөнки Айн Рэндның шундый бер фикере бар. Ул гомумән илһам сүзен кабул итми, чөнки аның өчен илһам ул тәҗрибә. Һәм мин ничектер тынычландым, мин үзем өчен аңлаттым аны. Синең элек менә җыйган тәҗрибәң бар иде, син аны пьесаларга язып бетердең. Һәм сиңа яңа бер языр өчен яңа тәҗрибә кирәк. Һәм менә шуны аңлап тынычлану минем өчен зур уңыш. Чөнки син күп яза аласың, әмма үзең канәгать булмасаң, ул син бәхетле итмәсә, аның мәгънәсе юк. Һәм мин ничектер хәзер тынычландым, һәм ул мине тынычлык. Менә мин тәҗрибә җыям, һәм мин үземне көчләмим. Мин үзем ничек бара шулай язсам язам, язмасам язмыйм. Менә һәм шул состояние дип минем өчен зур уңыш дип әйтә алам. Менә бу Любимовкада булган «Мне тяжело об этом говорить» дигән пьесаның укуыннан зик һәм андагы яңгыраган кайбер фикерләрне карыйбыз, тыңлыйбыз. Фамилия. Имя, отчество. Дата рождения. Кто из ваших родственников репрессирован? Меня привезли, посадили в какую-то темную такую камеру, одиночку. Там продержали 2 суток. Я все никак не понимала, в чем дело. Помнишь, по химии подходили, там нейтрон, протон, электрон, вот мы все состоим из одних и тех же элементов. ГУЛАГ и Аушвиц, Освенцим, это мое прошлое, мое, как человека. Я благодарна, что мы поработали именно с этим материалом, и мне кажется, что это важно, а когда это важно, это круто, это месседж, это мастерская Ржакова, это большая. Школа студия МХАТ с низким поклоном, фестиваль Любимовка. Я знаком со своим дедушкой, знаком с его историями об этом ужасе, который происходил. И об этом стоит говорить через 100 лет, через 200, неважно. И спасибо огромное за то, что вы сделали.
Это пробирает просто до пяток, не знаю, с головы. В общем, поздравляю, Джим. Bu Lübimka festivali ol dramaturglar için hazırgi olgan eng muhim festival indi olay. Men ham inceden ona şunda okulda piyasasın. Hamanda şunda andal fikirler bek köp idi. Men bir ikisini aldım alardan. Ham bek özümde isim ketip, ham gururlanıp oturdum. Şun sen aferin dip aytın todur jetkende ince. İnce ana bu piyasa repressiyalar turunda. Iya, Gulag. Iya. Ham sen nişik koyan kildi ol ideя. Ул турда язырмы дип уйламаган идем дидең. Ничек язырга булдың? Мен тагын бер лабораторияда катнаштым. Шулай яңа татар пьесасы булдымы ул, пролог булдымы ул, хәтерләмим. Әмма анда минем куратор, анда лабораторияда һәр шак синең кураторың бар. Ул синең ничектер менә шулай итеп, ул сиңа булыша, ничектер сине дөрес юлга җибәрә дип әйтә алабыз. Һәм ул минем куратор Ниясров Чигламов иде. Һәм ул минем белән эшләгәч, ул миңа менә син документаль материал белән эшләргә яратасың. Менә шундый материал бар, эшләп кара әле дип тәкъдим итте. Һәм мин башта ничектер курыктым, чыннан да бик курыктым, чөнки мин тарихны да бик яхшы белгән кеше дип әйтә алмыйм үземне. Ул тема белән дә ничектер эшләмәгән идем бер кайчанда, әмма ул миңа ышангач, мин дә үзем язып карарга булдым, һәм шулай килеп чыкты. Мин аңа бик рәхмәтлемен шуның өчен чыннан да. Кайдан таптың син ул мәгълүматны? Таба алган кайсындыр мен ачык ресурслардан таптым, кайсы, таба алдым. Аннан соң интернетта шундый, ютубта шундый проект бар. История Гулага дип аталам, ул ничектер шулай. Анда һәм Гулагта булган кешеләр, аларның зур интервьюлары бар. Алар сөйлиләр, ничек алар анда яшәделәр. Мин аларның бөтенесен дип әйтсәк тә карап чыктым. Һәм аннан соң ничектер менә шул яңа тәҗрибә җыеп, мин аны ничектер инде пьеса сойлап. Иә. Син бик күп карыйсың, бик күп җыясың, аннан соң иң сине тетрәндергән әйберләрне ничектер ул бит инде хәтердә кала. Һәм аннан соң мин аны җыеп туплап пьеса формасына китердем. Шулайрак булгандыр. Тамашачыдан килгән сорауларга шикләп җитте. Yes. Хәзер нәрсә язасың дип сорыйлар. Аннан соң киләчәктә нәрсә язарга планнар диләр инде. Кызыклы эшчесенә турында булыр икән. Хәзер Әле язасың. син уйларың бармы, фикерләрең? Әлегә мин язмыйм. Әйткәнемчә, мин ничектер бераз туплап йөрим, әйе. Сеңдереп. Материал эзләптер бәлки. Әмма минем берничә идея бар. Беренчедән ул яшүсмерләр өчен язарга. Мин язып карамаган идем, әмма минем өчен бу кызык. Чөнки мин үзем дә балалар белән эшләмим, бит укытучы. Әйе, һәм минем өчен кызык булыр иде ул язарга. Һәм икенчедән мин кешенең үз тәнен кабул итү турында пьеса язасым килә. Мәсәлән, ул бит тема хәзер ничектер актуаль. Һәм үз тәнеңә ничектер мөнәсәбәт турында шундый бер идея бар иде, шуның турында пьеса язар. Шулай. Көтәбез без. Хәзер менә укытучы дидеңме? Ул бит гомумән кайда укыды безнең? Инде ул инглиз теле һәм алман телләре белгече дигән укытучысы. Хәзер менә сиңа инглиз теле буенча менә килделәр ди монда инглизләр безгә хәзер экскурсияларда йөриләр, синнән сорыйлар менә мәсәлән, син атасың монда казымәсе бара. Ничек аңлатыр идең казымәсе дигәндә син инглизләргә? Ничек дип әйтердең син аны? Бәлки бай аңлатып күрсәтер идең инглиз телендә. So it's a kind of particular Tatar tradition to deal with gooses, and it comes from really, and it created really a few long ago. But it's one of the most interesting Tatar tradition. Кызык, алар күргәннәр бармы икән? Менә син инглиз дусларың танышалар. Казымәсе дигән нәрсә күргәннәр бармы икән инглизләрдән? Юк. Ничек аңлатырга? Кызым бит кешеләр җыелып каз йолкыйлар. Алардан нәрсә бар икән мәсәлән шундый рәхмәт. Юктыр. Юк дип беләм. Менә киентә ничек аңлатырды? Аларда киентә бардыр бер карасаң. Әйе. Элек су ташыганнар дип әйтә алар. So it's a kind of a tool which helps you to take water from one place and get it to another place.
Yes, and it also comes from really, really long ago. But it's one of kind of a symbol of Tatar, maybe women who do that, who does that. Yes, and it's one part of a kind of Tatar dance, maybe something like that. Sen buna intervjular veremezsin İngilizce'de. Tatar medeniyeti turunda. Hem tağın bir siz filminde bir uzak olan tolar sizlere ışkırı turun. My God. So, as you know, we all have soul, and sometimes our soul are spoiled by some demons, and ışkırı is a kind of a process. Then a religious man or a woman comes to you and says particular words to help you to kind of win this demon in your soul. Something. Ну шулай рабылар. Kızık iken mine İngilizce tınlagaş, ol özüngün mine Irak'a kitap qora dip isleşkendik, bit Irak'tan ikinci tilde qaraganda hemen özüngün medeniyetine ikinci tilde qarasın hatta. İkinci tilde bulgandayım. Eşkürünü anlatmagan emen men kişi. Eşkürü. Tatarça anlamagan İngilizcege kişigeç anladım degen mi? Eşkürü. Eşkürü. Яңа рэп фразасы шикелле. Жапа кайсы авторларны укырга тәкъдим итер идегез? Мен авторларның пьесалары турында түгел эме? Kitaplar. Kışıksız mı bunlar okura gerek deyip ete alasın semine özüne sыңа тәэсир etken belki. Минем өчен ул авторлар, хәзер әйтәм авторларны. Алар җиңел түгел. Мин аларны хәзер укырга телим. Һәм алар бик үк җиңел түгел. Ул Кен Уилбер, Айн Рэнд и Керин Йоханнессон, Норвегиядан яшәгән автор. Но алар теге бик үк ничек син аларны менә алардан сайласаң ничек итеп куям? Мин аларны ничектер очраклы табдым. Әмма укый башлагач алар бик үк җиңел түгел, әмма алар миңа ничектер тәэсир итәләр. Мин аларның фикерләре миңа яңалык ачалар. Һәм минем өчен алар Турда киләр сиңа эштән. Алар бик үк популяр түгелдер бәлки, әмма минем өчен алар кызык. Драматург ни турында хыяллана ала? Менә спектакльдән соң миңа килеп, бу чыннан да минем өчен мөһим тема. Минем шундый танышым бар, мәсәлән, ишекләрдән соң. Мине тетрәндерде бу, мин моның турында уйлана башладым. Минемчә менә шул кешегә ничек дип тәэсир итсә, минемчә ул иң мөһим әйбер. Чөнки син аны бит шуның өчен язасың. Ничектер бер теманы яктыртып, кешеләр аның турында уйлансын дип, ничектер яңа фикерләр тусын дип. Минем өчен шулайдыр. Сиңа килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Чакырганың өчен рәхмәт. Шундый рәхәт синең белән. Калет тапшыру бүгенгә тамам. Хушыгыз. Бүгенге тапшыруда сиңа охшаган иң кызыклы сорау, фикер бармы диләр? Бар. Тузан белән синең тузан сүзен әйткәндә ниндидер ассоциация, беренче ассоциация дигән сорау. Мин андый сорауны гомумән көтмәгән идем, шуңа күрә миңа кызык иде. Бер караганда без шундый кичкенә генә тузан бөртекләре, ә безнең ишебездә шундый зур галәм. Бүгенгә калеп тапшыру тамам. Сау булыгыз. Сау булыгыз.